Кышчылык тармагында чираттагы бәйрәм чарасы оештырылды. Татарстан Республикасы кышчылык үсешенә фидакар хезмәтләре өчен ихлас рәхмәт сүзләрен җиткерү максатыннан ел сайын ветераннар белән очрашулар үткәрелә. Лаеш районында узган очрашудан Алия Галиуллина репортажы. Кышчылык тармагы бүген югары дәрәҗәдә. Заманча технологиялар, яңа конструкциялар үзләрен аклый. Аның бүгенге уңышы үткәннәр белән бәйле. Ул башлап йөрүче осталар кулында. Бүгенгесе көндә алар лаеклы ялда булса да, үз тармаклары белән кызыксынып тора. Шуңа күрә яшь буын җитәкчеләр аларны зурлый, ихтирам итә. Бugünkünde biz de şu залда җыелдык. Бugünkünde аларны тәбрик итеп китәбез һәрберсен зур заслугалары белән. Бugünkünde нигез салучылар шушы кешеләр инде Татарстанның нигез салучы, кышчылык буенча нигез салучы шушы абзыйлар, апалар дип әйтик. Мен бик рәхмәтле ветераннарга, птицотларга. Алар безне птицоческий комплексларны Татарстанда башлап, безне шул юлга безне өйрәтеп, эшләргә кошлар белән мияларны котлыйм. Очрашулар күңелдә мәңгелеккә сакланып, җылы хисләр калдыруында башлап йөрүче Татарстан Республикасының агро сәнәгать комплексы ветераннар советы рәисе Марс Алиевның өлеше бик зур. Һәр елны шу ветераннарыбызны җыеп, хөрмәтләп, зурлап, аларга рәхмәт изеннән, аларга концертлар куеп, табыннар әзерләп уздырабыз. Инде лаеклы ялда булсак та, даими очрашып торабыз. Кышчылык тармагы ветераннары очрашуы шуларның берсе генә әле ди Якуб әфәнде Мутыйгуллин. Кара чәчле, бөдрә, шат егетләр бүгенгендә инде шундый тормыш дәрәҗәсе туплаган олы кешеләр, алар белән кул бирешеп, кучакланышып, күрешүләр ул бик кыйммәткә тора ул. Яшь буынга, яшь кышчылар буынына инде безнең эшләгән үрнәк булсын дип уйлыйм инде мин. Мен бик шат чакырганнар өчен һәм бик шатланып киләм. Элеккегә эшләгән эшем кышчылыкта бик яхшы эш иде. Мин анарга бик күнеккән идем. Шушы очрашуларда бергә эшләгән хезмәттәшләрне күрү бик зур шатлык. Яшьлеккә кайтып килгәндәй булабыз дип бүлешә ветераннар. Ел сайын сау-сәламәт килеш кабат очрашырга сүз куешып таралыша алар. Алия Галиуллина, Ире Хамидуллин, Татарстан яңалыклары, Лаеш районы.